Авыр чагыбызда иркәләп юатышы, шатлыкларыбызны арттырып, безнең белән бергә сөенүче, сөекле фәрештәбезнең бүген олы гомер тантанасы. Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче Сария Расим кызы Аббасовага 55 яшь тула. Шул уңайдан кызы Лилия, тормыш иптәше Рөстәм, оныклары Амина һәм Мәрьям Кузяевлар, улы Ленар, юлдашы Камила, кудагысы Сания Хамзановна, кудасы Фәрит Шакурович, кудагысы Роза котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1967 елның 8 ноябрендә Иске Кулатка эшчеләр поселогында якты дөньяга аваз сала, дип башлаган әлеге язманы кызыгыз Лилия. 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Мәләкәш шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч үзенең хезмәт юлын Иске Кулатка авыл хуҗалыгы кооперативында башлап җибәрә. Нәкъ шунда үзенең булачак тормыш иптәше Газиз әткәебез Шәүкәт Рәхимҗан улын очрата. 1985 елның ноябрь айында хезмәт юлын Сбербанк оешмасында дәвам итә һәм менә бүгенге көнгә кадәр 37 ел бер урында абруй һәм хөрмәт казанган хезмәткәр буларак эшләп килә. 1986 елда алар әткәй белән гаиләләрен корып, 2 елдан соң кулларына уртак мәхәббәт җимешләре булган кызлары мине Лилияны алдылар. Аннары 1996 елда көтеп алынган нәсел дәвамчылары булып, уллары Ленар туды. Әнкәй күпме генә авырлыклар аркылы узса да гомердә башын имәде. Һәр вакыт безгә олы үрнәк булып, алыга таба карап, атларга тырышты. 2 баласы да аның эзләреннән атлап, кызы башлап Сбербанк, аннары Россельхозбанкта эшләде. Ленар шулай ук Сбербанк, ә хәзер Акбарсбанкта хезмәт сөрә. Безне икебезне дә әнкәй үз тырышлыгы белән укытты. Белем биреп, олы тормыш юлына чыгарды. Бүген дә ул безнең беренче ярдәмчебез, киңәшчебез, олы өлкебез. Хәзерге көндә аның иң олы байлыгы ул 2 оныгы Амина һәм Мәрьям. Аллага шөкер, әнкәй кияве Рөстәм белән дә бик тату, үз баласы сыман яши ала. Беренче көннән үк бер-берсен аңлашып, гел ярдәм итешеп яшиләр. Газиз әнием алдында безнең бурычлы, дип дәвам итә хатны Ленар. Төннәрен йокламыйча, әткәебез белән безне үстерделәр. Көннәрен гел безне кайгыртып, безнең хакта уйлап яшәделәр. Бүген дә ул балаларым дип ақталып, янып яши. Кызганычка каршы, 2014 елда гаиләбездә олы кайгы булып, әнкәебез пар канатын, сөекле әткәебезне мәңгелеккә югалтты. Сары сагыштан саргаймаска, көчле булып яшәргә без бала оныклары аңа ярдәм иттек. Сөеклебез безнең. Нинди генә теләкләр эзләсәк тә без беләбез, алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалар ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек булыр. Кадерле кайнанам, монысын юри генә әйтәм, яраткан әнием, дип дәвам итә хатны киявегез Рөстәм. Син бер сүздән дә мине аңлаучы, мәзәкләрдән ерак торган, позитив кәефле, тирәнтен карашлы якын кешем. Шундый ук гел ягымлы, гадел булып калалда да. Мин сине бик яратып хөрмәт итәм. Үз әнием белән тигез күрәм диясем килә. Шуңа теләкләрем дә изгедән. Безгә күрсәткән ярдәмең өчен дә бик зур рәхмәт сиңа. Әни диеп дәшү үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, узак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникәем, синең туган көнең. Бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле 70-ләрен, 80, 90, хәтта 100-гәләп. Кадерле кодагыебыз, теләкләрне дәвам итеп, сиңа иң беренчедән шундый акыллы, уңган, тыйнак киленең, кызым өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Аллага шөкер, балаң да үзеңә охшаган. Инде ничә еллар бергә без синең белән бик якын кешеләр булып, бер туган апа сыман яшәп киләбез. Үз күзләребез тимәсен. Бар ашта да, эштә дә, шатлыкта да, кайгыда да бергә дигәндәй. Шулай безне шатландырып, балаларыбыз озак яшәсеннәр иде. Ә син исә туган көнеңдә шатлыкка күмел, борчулар шитләтеп узсын, баш очыңдагы күк йөзең гел аяз булсын.
Кыдагының туган көне, бәхет телик анарга, бу дөньяның ямен, тәмен һәр көненнән табарга. Хөрмәтле Сария Расимовна, балалыкларыгыз юллаган бар теләкләргә чынга ашсын. Алар сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uçraşabız birge bik sirek Ellerin işik biyip deyip sırağanşı Bir kureşi bu teruk irek Ni böyle gitsek de ni terlesek de az Sina selametlik baylıkını Sin biten key şuşu Bütün büleklerge layıklı Bugünden keysinin biraz eğlenendir başında Beyremiz telleri hazırlanyan indi Balaların tıra karşında Ni böyle gitsek de ni terlesek de az Sina selametlik baylıkını Sin biten key şuşu Bütün büleklerge layıklı Ni böyle gitsek de ni terlesek de az Sina selametlik baylıkını Sin biten key şuşu dünyadağı Bütün büleklerge layıklı Bütün büleklerge layıklı Алга таба дәвам итәбез. Сария Расим кызы Аббасованы матур 55 яшьлек юбилее белән ихлас күңелдән нык яратучы сеңлесе Галия, тормыш иптәше Вилдан, балалары Реналь һәм Вагиз котларга ашыгалар. Минем апам турында бик күп сөйләргә була. Аны район күләмендә белмәгән кешеләр бик аздыр. Ниләр генә тормышында булмасын, ул гомере буе елмаеп карый торган кояш сыман. Мине үз баласы кебек үстерергә көч-куәт бирде. Чөнки әниебез мине туганда апама 12 яшь булган. Бүгенге көнгә кадәр апам кулын сузып, изгелекләр эшләп, авыр чагымда чаба илә килеп җитә. Әнкәй кызганычка каршы якты дөнья белән хушлашкач, мин апамны әнкәй белән тигез күрәм. Ике балам да аны хөрмәтләп, киңәшләрен тыңлап,
Апайыбыз гына дип торалар. Кайчан гына килмәсен безгә, аңа капка ишеге бер ши ачык. Тулы хатын-кыз бәхете татып яшәргә лаеклы ул. Сария апабыз бик уңган, сабыр, тырыш, аның кулыннан килмәгән нәрсә дә юктыр. Без кардәшләренә карата ул бик мәрхәмәтле. Аның белән бүген дә шулай аралашып, апа-сиңел җылы килеш яшәргә насыйп итсен. Сария апамны хезмәттәшләре дә хөрмәт итә, дуслары да аны ышанычлы кеше дип саныйлар. Кадерлебез, 55 яшеңә җитеп, син тормышның бөтен сынавыннан үттең, сынмадың, сыгылмадың да. Шуңа күрә без синең белән горурланып, төрле яктан да сине үлге итеп, барысына да куябыз. Раббым Алла, сиңа алда бәла-казалар күрергә язмасын. Кадер-хөрмәткә төренеп, якыннарыңның янәшәсендә бәхеткә күмелеп, 100 яшькәчә яшә. Без сине бик яратабыз. Юбилейлы туган көн, матур бәйрәмеңне гөр китерик бергәләп. Кыз туган ул бигрәк якын икән. Яхшы дуста, төпле сердәштә. Ярый әле син бар, ышанычлы кеше кирәк чакта киңәшкә. Без бит сине бик тә яратабыз. Сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы-хәсрәт, җил сырхаулар бер кайчан да янәшәңдә йөрмәсен. Юбилеең котлы булсын, апам. Аралашып яшик, гөрләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп. Тагын бер кат тәбриклибез сине. Гел яхшылыклар гына тели күңел. Онытмыйча, без бит бер тамырдан, бер каннан да туган апа, сиңел. Йомшак синең кулларың, назлы синең сүзләрең, җылы синең карашың, һәр вакыт татлы, мул табының. Сабыйлык языннан бүгенге көнгәчә безгә зур бәйрәм тибеше җаныңның. И Ходай, кабул ит бездән зур соралу апама, бир саулык, апама бир гомер. Хөрмәтле Сария апа, сеңлегез Галия гаиләсе белән юллаган теләкләрне матур җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Yaşımda, benim tırmışımda Sıyasına yürek sırların Her şak direk senin kineşlerin Şın küngelden etken sözlerin Sina apama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlıyım mənə dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlıyım mənə bugündə Tılsımlarga iyedir sin apam Tuğanlıqның qədrin biləsin Fəriştəday izgil canım bilən Bizdən xəlgə hər şaq girəsin Sina apama tur diləklərim Bəxit dilim beyrəm günündə Qızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlıyım mənə bugündə Sina apama tur diləklərim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlıyım mənə bugündə Saf küngeling ılı yüreğinde Her vakitta senin izgelik Berberine şatlık böyle gidip Yaşik apam, yaşik gır kilip Sina apama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlıyım mənə bugündə Sina apama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın
Kabatlıyman mene bugünde Uzun ömür birsin Xuday deyip Kabatlıyman mene bugünde Bəxit dilim apam üzüne Сария Расим кызы Аббасова хөрмәтенә тагын бер котлау сәламе яңгырый. Бу юлы абысы Улюкаев Ирфан Расимовичтан, балалары Венера, тормыш иптәше Радик, балалары Снежана Хайровлар, Гөлшат, балалары Арина, Амин Хайровлар котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Бүген минем яраткан, кадерле сеңлемнең матур гомер бәйрәме, олы юбилее. Курчак сыман бәләкәй сеңлемне китереп бишеккә салуларын мин хәзер дә хәтерлим. Ул шул кадәр кечкенә, шул кадәр матур иде. Беренче көннән алып ул яшәешебезнең яме булды. Үсә барган саен ул безнең өйдә уң кулыбызга әйләнеп, уңган кызга әверелде. Барысы да аның хәленнән килә иде төсле. Шул ук вакытта ул мәктәптә укырга да нык ярата иде. Сариябез барыбыз арасыннан да тырышлыгы белән аерылып тора. Өстәвенә ул бик сабыр, бик тыйнак. Син үзең үстергән чәчкәләр арасында балкып торасың. Кадерлем, синең сабырлыгың, ярдәмчеллегең, ышанычлы дус, киңәшче булуың сине тагын да матурлый. Синең әле менә дигән хуҗабикә, яраткан әни, алыштыргысыз әби булуың сине чын татар хатыны итә. Яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алда күп еллар җан тынычлыгы, сәламәтлек, шатлык, куанычлар белән үрелеп барган гомереңдә халыкка хезмәт итүеңне дәвам итсәң иде. Менә синең матур бәйрәмең, сөеклем. Дөресен генә әйткәндә, юбилейлар алар күбрәге күңелсез бәйрәмдер. Чөнки ел саен безгә гомер өстәлеп сиздермичә картлыкка әйди. Ләкин син моңсуланма, сеңлем. Артка борылып карасаң, синең гомер елларың мактап телгә алырлык узган. Өстәвенә бала оныкларың да бар инде. Бүген бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәтләр әйтеп, саулык телисе килә. Күпме генә бу теләкне баналь димәсәләр дә, бу иң кирәкле зат тормышта. Саулыгың булса, барысы да булыр, Алла бирсә. Сеңелемнең, апабызның шул кадәр уңганлыгына гомере буе сокланып яшибез. Кайчан гына килмәеп, алар тулы табын, ачык күңел, сагынган йөз белән каршы ала. Шатлыкларда да, кайгыларда да беренче булып бүлешергә ашыга. Без сине, кадерлебез, бик яратып хөрмәт итәбез һәм киләчәктә барча якыннарыңның бәхетләренә генә куанып яшәргә телибез. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле. Гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде шиксез бәхетле. Юбилеең котлы булсын, Сария. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Ис китмәле гаҗәп хәл бу. Ышанасы килми һич. Бәлки бу бер шаяртудыр. Сария безгә 55. Биреп була әле сиңа күп дигәндә 30-ны. Картаймыйча гел яшь килеш кем саклагансың аны? Төгәл яшен бер бәндә дә әйтә алмас. Яшь каны. Яшәп ятасыз бугайсыз мәңге яшьлек илендә. Шуңа күрә без телибез туганнар белән гел бергә язсын сиңа исәнлектә 100 яшеңне күрергә. Хөрмәтле Сария Расимовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Seni hürmet edip bugün bize de
туган күнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Узган елларыңны гаепләмә, туры килә барсын күрергә. Шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы якты гомереңдә. Алдагы якты гомереңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Сария Расим кызы Аббасованы шатлыклы юбилее белән котларга Иске Кулаткадан Дамира Калимулловна, Фәргат Рәшитович, племянницасы Девитаева Гүзәл, балалары Булат һәм Амир, племяннигы Улюкаевлар гаиләсе Илдар тормыш иптәше Гөлнара, балалары Айдар һәм Самир да ашыгалар. Бар кешене дә сүзсез аңлый торган, киң күңелле, ылы йөрәкле, иң кадерле, сөекле апабызны туган көне белән котлап, яратуыбыз турында әйтәсебез килә. Без бу дөньяда үзебезне иң бәхетле кеше итеп сизәбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә Сария апабызны бүләк иткән. Ул үзен үзе кызганмыйча, ярдәмгә ашкынып торучы якыныбыз. Көн саен хәлебезне белмичә калмый, ә инде балаларыбыз аны аеруча яраталар ки, муеныннан да төшмичә кочагында иркәләнәләр. Инде бер туган кардәше, әткәебез күптән вафат булса да, ул барыбер безне үз итә белә. Безнең шатлыкларыбыз өчен сөенә, кайгылар килсә, бергә көенә. Апабыз безнең бик уңган, тырыш, тәмле итеп төрле ашлар пешерә. Гаиләсендә ул балалары өчен газиз ана, оныклары өчен сөеп туйгысыз әбекәй, ә безнең өчен иң кадерле якыныбыз булып тора. Яратканыбыз. Без сине ихластан туган көнең белән котлыйбыз. Озын-озак бәхетле гомерләр телибез. Балаларыгызның бәхетенә куанып, бар куйган максатларыңа иреш. Апабызның кулларыннан алтын гына коелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып, яктылыкка барырга. Апабызга гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Сария апа, якыннарыгыз сезгә бу юбилеегызда бары яхшы кәефләр теләп калалар. Без дә үз чиратыбыздан кушылабыз һәм музыкаль сәлам дә җиткерәбез. Bulutlarga tasma urış sirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzü gürlep bara,
sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzegirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuvatsa da bulutlarını bulmaz indi elekgidey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın. Tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzigirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzegirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın haman bulutlarını gözlep yürü. Bulutlarını rencitkenin elle bilmi. Tuğan bilen tuğanla şükür kemi gadet. Tuğan jibin izmegenni küte cennet. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzigirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Bu Biksirek Kan gruppası. Bugunga bizde o yok. Minde bar. Biz tuğanlar. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan tirek. Tuğan bilen turmuş üzegirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen turmuş üzegirlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.